Чираттагы котлау хатыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз Риф Нәҗип улы Хәләповка яңгырый. Карабаш авылында якты дөньяга килеп, әлеге вакытта югары Ярки авылында бәхетле гомер итүче, кадерле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез, сөекле карт әтиебез Риф Нәҗип улы Хәләповны ихлас күңелдән 65 яшьлек истәлекле гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Бердән-беребез, җир йөзендә иң якын, иң кадерле кешеләрнең берсе син. Син безнең таянычыбыз, киңәшчебез, ихлас терәгебез. Гадел, изге күңеле, үзеңә дә һәм башкаларга да таләпчән, нинди генә эшләр башкарырга туры килсә дә, син барында җиренә җиткереп, зур оптимизм белән башкарып чыга белүең, тормыш юлын бары тик изгелеккә, ярдәмчелеккә таянып корганлыгың белән безгә маяк булып торасың. Безнең кадерлебезнең гомер юлы тынгысыз хезмәттә үтте. 41 ел элемтә тармагында намуслы фидакар хезмәтен салды. Тырышлыгы, уңганлыгы нәтиҗәсендә гади электромонтёрдан җитәкче вазифасына күтәрелде. Озак еллар бөрі элемтә тармагының кабель участогы начальнигы булып эшләде. Эшләү дәврендә участок һәр вакыт үрнәкләр һәм алдынгылар рәтендә булды. Хөкүмәтебез дә кадерлебезнең тырыш хезмәтен югары баһалады. Башкорт АСРның элемтә ветераны билгесе белән бүләкләнде. Коммунистлар хезмәте ударнигы, Башкортстан Республикасының от казанган элемтәчесе һәм хезмәт ветераны почетлы исемнәренә лаек булды. Шулай күп еллык намуслы хезмәте сана бетергесез дипломнар һәм мактау грамоталар белән билгеләнде. Безнең кадерлебезне алтын куллы Риф дип йөртәләр. Чөнки ул 70 төрле һөнәргә ия ир-егетләрнең берсе. Кулыннан килмәгән эше юк. Кулларыннан гөлләр тама аның. Агач эшендә, тимер эшендә зур осталык белән башкара. Шуңа күрәдер үз көчебез белән тудырылган йорт җиребез бәхет, изге күңеллек, сөенеш дөньясы булып тора. Кадерлем белән 42 ел барлык авырлыкларны җиңеп, шатлык куанычларны уртак итеп, матур гомер кичерәбез. Аллага шөкер. Үз үрнәгебездә 3 бала тәрбияләп үстердек. Өчесенә дә икешәр югары белем биреп, олы тормыш юлына аякка бастырдык. Бүген балаларыбыз уңышлы эшләп йөриләр. Безне аныклар белән сөендереп яшиләр. Инде алдагы көннәрдә дә үстергән балаларыбызның кадер-хөрмәтләрен күреп, сәламәтлеккә туеп, кырган дөньяларыбызның игелекләрен күреп, кайгы-хәсрәтләр күрмичә, рәхәт тормышта яшәргә насыйп булсын. Яшәүебезнең ямесез әти, әни дип дәвам итә хат юлларын балаларыгыз. Яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, матур балачак бүләк иткәнегез, белем биргәнегез, безгә йортлар тергүседә әйтеп бетергесез ярдәм колы сузганыгыз, игътибарыгыз, ягымлы, якты сүзегез һәм барлык изгелекләрегез өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ачык йөзле, сабыр холыклы, йомшак күңелле, балалары, оныклары өчен üzülеп торучы бала җанлы әтиебезгә юбилей уңаеннан алдагы гомер елларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтүен телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, без балаларың һәм оныкларыңның ихтирамын, игелеген күреп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын сиңа, газиз һәм хөрмәтле кешебез. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Озын гомер насыйп итсен Ходай, игелекле булсын тормышың. Янәшәңнең пар канатың барсын, тоеп һәрчак кайнар сулышың. Сыкланмаган кеше сирәк сиңа. Син күпләргә яшәү өлгесе, яшә кадерлебез, 100 яшеңә кадәр булып безгә вөҗдан көзгесе. Зур хөрмәт белән сине изелеп яратучы,
тормыш иптәшең Руфина, балаларың Руслан, Рәмилә, Рөстәм, Лариса, Светлана, оныкларың Влад, Галия, Булат, Мәрьям, Ратмир. Хөрмәтле Риф Нәҗип улы, 65 яшьлек юбилейгы сезгә тик шатлыклар гына бүләк итсен. Киләчәктә дә гаиләгезнең горурлыгы, алар өчен терәк булып, матур, бәхетле гомер юлларын үтәргә Ходай насыйп итсен. Сезнең өчен кадерле, якын булган газиз кешеләрегез һәрчак яныгызда булып, тик изге гамәлләре белән генә сөендереп яшәтсен. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз